Яшик әле бергә. Миңгол абый, Алла утыр бирсә, бәгырем. әй, Утыр, утыр әйбәтләп, утыр. Утырыйм менә. Утыр, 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 утыр. Менә радиога алып чык әле. Менә бәгырь бөртекләрем мин тамашачыга шулкадәр рәхмәтле. Мин Миңгол абый өчен аз гына борчылам да. Чөнки бик эмоциональле кеше. Менә Миңгол абый, хәзер сине тынычландырып, мин сезгә Әсхәт турында бер әкият сөйләп китим әле. Булган хәлне. Булган хәл. Без менә музыка факультетына укырга кердем 1972 елны, 73-нче, 74 елларны профсоюзлар урамында укытучылар йортында Мәхмүт Хөсәен алып бара торган шундый җомга кичәләре, шунда бөтен студентлар чыгып, һәрберебез җырлап күрсәтә. Кем әйбәт җырлый, һә музыка факультетында минем кебек җырчылар берничәү. Без инде җырлап чыктык. Хәзер бер заман сәхнә янына бер пәһлевандай бер җегет килде дә. Алдый. Болай иттереп кенә безне этеп җибәрде дә, менә хәзер штанын күтәреп куйды да, мин җырлаганны тыңлап карагыз әле. Менеп китте бу, без инде хушыбыз китеп, тыңлап тордык. Әсхәт, син ул вакытны әле каядыр эшлисең бит, димә? Төзелештә эшли. Кайда эшлисең? Төзелештә эшли. Төзелештә эшли. Әсхәт Хисматов җырлатабызмы?